Сәлем! Без соңгы шәмшек җырын тәкъдим итәбез. Шәмшек соңгы туктатаңны, күз яшьләре акмас ничек, күңелдә туган, йөрәктә калган дуслыгың сакла, шәмшек. Без Сәләт Азнакка 2016 аланының җырын тәкъдим итәбез. Җырның исеме Сәләт кочагында. Без Сәләт кочагында ялкын һәр сәле кыш карашында яңа үрләрне әзербез яуларга. Бу Сәләт Азнакай, син дә читтә калма. Мин Энҗе Әхмәтҗанова. Җырның исеме Сәләт белән без көчле. Автор башкаручысы да мин. Дөресен генә әйткәндә, бу минем беренче язып караган көем. Сәләт белән бергә без көчле. Сигезле йолдыз таҗлары төсле, Иҗат фәндә үсеш өчен. Сәләткә без чиксез рәхмәтле. Без Сәләт Раушан 2016 аланы. Һәм без Раушан йөрәктә җырын тәкъдим итәбез. Җанада Сәләт Раушаным, Ул безгә якты юл һәм терәк. аланыма тугры каламым. Бердәмлек ул үзе